Әнә шундый шигар белән Шаян ТВ йолдызлары съезд делегатларын каршылый. Тәүлек дәвамында татар телендә сөйләүче телеканалның яшь тамашачыларына туган телгә өйрәтүдә роле зур. Моны татар теле укытучыларының бөтен Россия корылтайы пленар утырышында Мәгариф министры да ассызыклады. Кыска гына вакыт ичендә әлеге мәйдан бик күп йолдызчыкларны кабызды. Һәм телебезнең кулланыш даирәсен бермә-бер киңәйтте. Татар теле һәм әдәбияты укытучыларының бөтен Россия съездының максаты да шул. Балаларны кызыксындырып, телебезгә мәхәббәтне арттыру, төпле белем бирүгә шартлар булдыру, килеп туган мәсьәләләрне уртага салып сөйләшү. Хокукый документларда телне өйрәнүгә комачаулаучы киртәләр бар. Быел Россия Мәгариф министрлыгы белем бирү программаларын раслый. Тик тәкъдим ителгән уку планнарының кайберләрендә туган тел һәм әдәбияты фәннәре гомумән юк. Мәгариф өлкәсендә туган телебезнең ныклы урынын саклау максатында президентыбыз Рөстәм Нургали улы республика җитәкчелеге депутатлар корпусы тарафыннан федераль үзәк беренче чиратта Россия Мәгариф министрлыгы белән эшлекле очрашулар узды. Нәтиҗәдә уку планнарында дәресләр санын арттыру зарурлыгы танылды һәм якын арада бу үзгәрешләр гамәлгә керәчәк. Мәктәпне тәмамлаучылар өчен татар телендә бердәм дәүләт имтиханын биреп, аның нәтиҗәләре буенча вузга керү мөмкинлеген булдыру да көнүзәк мәсьәлә. Бүген татар теленнән имтихан тапшырсаң да, аның белән вузга кереп булмый. Республикада быел аның бер генә укучының сайлавы да шуның белән аңлатыладыр. Шуңа карамастан Татарстанда милли кадрлар әзерләү буенча махсус президент программасы тормышка ашырыла. Нәкъ 4 ел элек республикабыз президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов карары нигезендә институт базасында һәм полилингваль, ягъни ике һәм күп телле педагогик кадрлар әзерләүгә старт бирелде. Узып баручы уку елында әлеге проект кысаларында 519 студент белем алды. Бу Россиядә һәм без аралашкан илләрдә аналогы булмаган уникаль проект. Балалар өчен уку бушлай, барлык чыгымнарны республика үз өстенә ала. Моннан тыш, көндезге бүлектә укучы студентларыбыз 15 мең күләмендә стипендия ала. Туган телдә югары белем алыр өчен ныклы әзерлекне балалар бакчасыннан башларга һәм урта мәктәптә төпле нигез салырга кирәк. Моның өчен бакчаларда саф татар төркемнәре булу шарт. Саф татар мәктәпләре кирәк ди укытучылар. Казанда шундый бердән-бер уку йорты, Шәһәбетдин Мәрҗани исемендәге 2нче гимназия проекты һәр балага теләсә кайсы фәнне татарча үзләштерү мөмкинлеген булдырган. Татарча онлайн мәктәп дәресләрен залдан тәкъдим иттеләр. Йөздән бер вакланмасы. Ләкин без аны сүз белән язмыйбыз. Аның өчен без менә бу билгеләмәне кулланабыз. Теләгән кеше укытучымы, әтияниме, олы яшьтәге мәктәпне күптән тәмамлаган кешеме, баламы, булар барысы да чиксез рәвештә безнең платформага кереп, андагы тупланган барлык видео дәресләрне, презентацияләрне, дәрес эшкәртмәләрен, шулай ук тестларны, биремнәрне үзе куллана ала. Чит төбәкләрдә дә татар телен өйрәнәләр һәм бездәгедән ким түгел. Чувашиянең Тукай мәктәбе шуңа ачык мисал. Туган тел дәресләре 1нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка кадәр 3 сәгать исәбеннән укытыла. Ульяновсктагы мәктәпләрдә татар мөхите булдырырга ярдәм сорап президентка мөрәҗәгать иттеләр. Татар мөхитен чагылдырган рәсемнәр юк, картиналар. Безнең Лутфулла Фәттахов, Харис Якуповларның менә дигән Сабантуй, Игеннәр өлгерде, аннары кунакка барып менә дигән картиналар бар. Менә шуларны эшләп төбәкләргә таратсагыз, без бик сезгә тагын да рәхмәтле буларак. Безгә ул бик кирәк, балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә дә. Президент үз чиратында туган телне укыту өчен шартлар булдырырга тырышачакбыз диде. Укытучыларның квалификациясын күтәрү, аларга махсус курслар оештыру буенча да эш бара. Безнең квалификация менә бу телне укытучыларның әле бөтен җирдә дә бер тигез түгел. Шуңа күрә районнардан укытырга да еп бәрмиләр. Акчасын түлибез, бөтенсен эшлибез. Шуңа күрә бу мәсьәләдә район җитәкчеләренә, шәһәр җитәкчеләренә дә күрсәтмә бирбез. Бу бергә эшләтәрбез. Менә шушында килгән безнең делегатларыбыз, әле Татарстанга түгел, бүтән өлкәләрдә дә. Һәммәгезгә дә бик зур рәхмәт. Менә шулай үзебезнең телебезне шулай яратып эшләгәнебез өчен. Әгәр дә без булмасак, ул бер шәй дә кирәк түгел. Рөстәм Миңнеханов республикада яшәүче халыкларның туган телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе рәисе Марат Әхмәтовка рәхмәтен җиткерде. Минтимер Шәймиев сүз алып, тел сагында торучы, гореф-гадәтләрне балаларга сеңдерүче мөгаллимнәрнең хезмәтен югары бәяләде. Инде генә авыр еллар булмасын. Үзебезнең милләтебезне саклау өчен дә инде башка республикаларда бигрәк тә инде алар белән матур иттереп, уртак тел табып
эшләүнең бер нәтиҗәсе менә бүген күренеп тора. Җиңел эш түгел. Җиңел була да алмый. Әгәр дә барыбыз да бердәм булып, берләшеп, үзара аңлашып, инде эшләсәк, менә әле карап торабыз, күп нәрсәгә ирешеп тә була. Утырыш азагында президент туган телне өйрәтүдә фидакарь хезмәтләре һәм зур казанышлары өчен иң тырыш укытучыларга дәүләт бүләкләре тапшырды. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзир Гарипов, Яңа Гасыр каналы.